Казан Федераль университетының филология һәм мәдәниятара багланышлар институтында 50 елга якын гомерен татар филологиясына багышланган шәхес, ылпат галим, тюрколог Марсель Бакировның 90 яшьлеген билгеләп уздылар. Чарадан безнең махсус репортаж. 1972 елда Марсель Бакиров төрки һәм татар шигыренең эчке ритмик интонацион хасиятларын һәм кануннарын эксперименталь юл белән тикшерүгә багышланган кандидатлык диссертациясен яклый. Шул көннән башлап фәннән чыкканы юк. Марсель абый нинди генә мәкалә язса да, нинди генә фикер әйтсә дә, ул башта әлеге мәсьәләнең төбенә төшә. Ул архивта утыра, ул тарихи документлар белән эшли. Шуннан соң гына инде мәкалә дөнья күрә, шуннан соң гына монография басылып чыга. Мондый галимнәр бик сирәк. Чараны оештырган Фәнзилә Җәүһәрова Марсель абый эшчәнлеген тулы бер институтка тиңли. Ул искиткеч үзенең фәненә тугрылыклы кеше. Марсель абый бер вакытта да сорап кына яза торган кеше түгел. Ничек уйлый, ул шулай яза. Шуңа күрә менә мин Зөлфәт Маликовның беренче шигырь җыентыкларын язган, керешен, аның теге юлламасын дип инде укып шаккатып, шагыйрь җанлы галим икәнлеген. Бу бер яктан шулай. Икенче яктан ул гомер буе әле хәзер дә ул укуда. Марсель абыйның укыткан фәннәре дә үзенең фәнни тикшеренү өлкәсе белән тыгыз бәйле. Студентлар өчен иң якыны татар фольклоры. Аның практик өлеше студентлар белән экспедицияләрдә уза. Беренче курсны бетергәчтән без Астрахань якларына экспедициягә алып чыгып китте инде ул. Менә шул экспедициядә без төрле авылларда булдык. Мин шунда алып барган дәфтәремне таптым. Бер язу эзләгән идем. Марсель абыйның менә экспедиция дип язылган әле ул. Марсель абыйның бер шәкерте остазына рәхмәт әйтергә дип Мәскәүдән кадәр кайткан. Студент елларым минем күңелемдә бик шундый күңелле, истәлекле булып истә калган. Без анда диләрдә экспедицияларга йөрдек. Астрахань якларына Марсель абый белән барган идек. Марсель Бакиров тюркологиядә беренчеләрдән булып, һун бабаларыбызда һәм борынгы төрки сүз сәнгатендә матур сөйләү ораторлык сәнгатенең булганлыгын ачты. Архон язмаларының да шул ук традициягә нигезләнгәнен исбатлап чыкты. Устоз дип бәйлим, чөнки аның хезмәтләренә безнең республикада гына булган галимнәр генә язмады, Америкадан рецензиялар килде. Аның менә бу китаплары ничек төрки галимнәрне кузгатты, күз алдыга китергәс. Бүгенге менә шундый авыр заманнарда менә шундый бәяләр алды аның китаплары. Андара нәрсә мине сокландыра. Галим гына буларак түгел, әти кеше, үзенең гаиләсе белән дә үрнәк. Әлбәттә, галимнең үрнәк гаиләсе дә әлеге кичә үзәгендә. Мин аңа иҗади уңышлар телим. Сау сәламәтле булсын, бәхетле булсын, озын гомер телим. Мен белән бик горурланам, бик яратам. Изге теләкләр кичә барышында шактый яңгырады. Марсель абый гаҗәп үзенчәлекле шәхес. Энциклопедист галим дип әйтердем мин аны, менә ул үзе дә халыктан чыккан җәүһәр кебек. Ул җәүһәрләрне алып өйрәнә. Халык иҗатын өйрәнә. Ул үзе дә җәүһәр безнең халкыбыз өчен. Марсель ага гел хәрәкәттә, фәннән дә читләшми, күрәсең хәрәкәттә булуы аңа бәрәкәтле гомер дә биргән. Матур күргәзмә оештырганнар. Мин җыгылып китә яздым. Мондай әйберне көтмәгән идем. Аннан соң нәрсә дип әйтим, безнең институт бит аның җитәкчесе Радиф Рифкатович Җамалетдинов. Бик зур рәхмәт аңа. Анда җитәкчеләр булган вакытта эшләү дә күңелле, иңсәләргә канат үсә. Эшләмәс бурыннан эшләсе килә башлый. Мөршидә Җиһан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.